Зөлфира Зарипованың юбилей кичәсеннән тулырак видеоязманы безнең киләсе чыгарылышта карый аласыз. Дәвам итәбез. Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия лауреатларын бүләкләү, шулай ук аның исемендәге стипендияләр, сертификатларын тапшыру быел беренче тапкыр Казан шәһәренең Милли китапханәсендә узды. Бу хакта тулырак итеп алдагы язмада. Тантананы үткәрү урынын быел Казанга күчерү 2023 елның Татарстан эчендә Татнефть компаниясе эчендә зур юбилейлар елы булуына бәйле. Быел Татарстанда кара алтын ятмалары эшкәртелә башлауга 80 ел. Бу тантана әнә шул бәйрәм программасы нигезендә уза. Бу шәхеснең әлбәттә иҗатын безгә хупларга, үстерергә, сакларга һәм бик дөрес эшлеменә рухият фонды киләчәк буыннарга шулай тапшырырга кирәк. Махсус стипендиялар да бар, җиңүчеләрне дә билгелиләр. Шушы уңайдан бик күп яшүсмерләр үзләренең киләчәк язмыш юлларында бәлки шу шигърият юлын сайлыйлардыр. Әлеге премия 2006 елда шагыйрә, ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Саҗидә Сөләйманованың тууына 80 ел тулу уңайыннан булдырыла. Һәр елны Татарстан Республикасы язучылар берлеге әгъзаларыннан 6 кешегә премия тапшырыла. Эш төп һәм эш кызыксындыру премиясе. Бер премияны әдәби түгәрәккә тапшыру мөмкинлеге дә каралган. Әдәбият өлкәсендә үзләрен күрсәткән 10 студентка ел буе Саҗидә Сөләйманова стипендиясе түләнә. Соңгы 2 елда басылган проза, поэзия, драматургия әсәрләре кабул ителә. Бүгенге тантана минем өчен искитмәле кадерле ул. Чөнки соңгы Саҗидә Сөләйманова белән Казанда, Акредикүлдән, Акшелтәр шәлләре белән бәйлегән килеш актерлар җырында очрашкан идек. Ә менә ничә еллар үткәч, язмыш аның премиясының кызыксындыру гына булса да, кечкенә генә булса да, ул бит зур бүләк. Ул Саҗидә Сөләйманова исемендәге зур әдәби бүләк итеп кабул иттем. Быел Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия лауреатлары Алена Каримова Мәскәү, Мизифа Әхмәтшина Әлмәт, Йылдыз Шәрәпова Казан. Саҗидә апа ул менә аны теге укыган сайын күбрәк ачасың, тирәнрәк ачасың. Ул үзе бер фериштә шикелле булган бит. Аны менә әле бүген тыңлап утырдым теге шигырьләрен, сәхнәдән сөйләделәр име, репетиция вакытында. Шундый матур менә bütün kişinin күңелендәгесен бик гади сүзләр белән әйтеп биргән. Һәм мин бик шатмын менә шушы аның премиясына мине дә лаек дип тапканнары өчен. Быелгы тагын бер яңалык, хәзер премиялар ел сайын түгел, 2 елга бер тапкыр бирелә. Шул ук вакытта аларның акчалата кыйммәте дә шактый арта. Төп премияларның күләме һәр кайсы 150 мең сум, кызыксындыру премиялары күләме һәр кайсы 75 мең сум. Фәннур Хәсәнов, Алия Галиуллинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.